Татарстанда мәчетләр татар телен саклау һәм үстерүгә зур тырышлык куеп, әйтеп бетергесез өлеш кертәләр. Шуңа күрә Татарстан дини нәзарәтендә татар теле мөхитне үстерә торган мәчетләр арасында изге әманәт бәйгесе игълан ителде. Студиябыз кунагы Рауил хәзрәт әлеге бәйгенең үзенчәлекләре һәм нәтиҗәләре турында сөйләп үтәр. Әссәламу алейкум, Рауил хәзрәт. Ва алейкум ассалам. Изге әманәт бәйгесенең үзенчәлекләре һәм инде нинди максаттан чыгып әлеге бәйгене оештырдыгыз? Шул хакта сөйләп үтегезче. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инде ошбу мөбарәк булган Мәүлид аенда рөхсәт итегез әввәлән хөрмәтле мөфтиебез Камил хәзрәт Сәмигуллинның сәламларын, котлауларын тамашачыларга, кардәшләребезгә тапшырып үтәргә. Аллаһ Раббыбызның рәхмәте илә ошбу изге әманәт инде бик тә мөһим, бик тә кирәкле булган чара булды. Алдан әйтеп уздыгыз, безнең мәчетләребез, алар инде 1000 артык. Аллаһка шөкер, шәһәрдә булсын, авылларда булсын, мәчет, мәхәллә, мәдрәсәләре каршында халыкка гыйлем биреп, ана телебезне, татар телебезне өйрәтеп, гореф-гадәтләребезне өйрәтеп, бала вакыттан ук инде күрсәтеп тормышларын, хезмәтләрен алып баралар. Һәм инде бу чара бигрәк тә хуп булды. Аллаһның зур рәхмәтләре булсын. Инде хөрмәтле Марат Гытов улы Әхмәтовка, инде аның тел комиссиясына, Аллаһка шөкер, ул инде мөфтияткә килеп, хәзрәтебез белән дә күрешеп, әйдәгез әле дип шундый күркәм тәкъдиме булды. Мәчетләр арасыннан барлап куйыйк әле шундый алдынгы булган мәчетләрне, кая татар теле белән, кайда балалар тәрбияләү, кайда гаилә инде кыйммәтләрен үстерүдә булсын. Ягъни һәр киң кырлы инде шул яктан карлап барлый әле, карый әле, араларыннан билгели әле җиңүчеләрне диеп, инде шундый тәкъдим белән килде. Аллаһның рәхмәте яусын. Һәм шуңа өстәп әйтәсем килә, инде районнарыбызда да шулай ук бу комиссия булганнан соң, кайбер түрәләребез элек бу мәсьәләне аңлап, төшенеп беткермәсәләр, хәзер Аллаһка шөкер нәрсә икәнен, кирәкле нәрсә икәнен, телебезнең, милли гореф-гадәтләребезнең, халкыбызның киләчәгенең мөһим икәнен аңладылар. Һәм дә Аллаһка шөкер, назариятебездә ошбу изге әманәт, исеме дә изге әманәт бит. Аллаһ Тәгалә безгә бит аны бүләк итеп биргән. Зур әманәтләрнең берсе изге әманәт. Безнең милләтебез, милли халәтебез, телебез, гореф-гадәтләребез, бу Раббыбыз Аллаһның бүләге бит. Шуңа да без аны сакларга, якларга, инде киләсе буыннарга инде әлбәттә тапшырырга тиешлебез. Инде бу ел башында игълан ителгән изге әманәт конкурсы инде безнең Татарстаныбызда, әгәр дә карасак, ул 9 өлешкә, 9 казиятка бөленгән. Яни шул казиятларга инде мөхтәсибәтләр районнар керә. Яни шул җирлекләрдә, бөтен җирлектә Аллаһның рәхмәте илә имам мөхтәсибләребез, хәзрәтләребез, казыйларыбыз бу мәсьәләгә бик җитди карап, инде үзләрендә Аллаһның рәхмәте илә конкурслар үткәрделәр әүвәлән, сайлап алдылар иң-иңнәрен. Һәм шул сайланганнар инде Аллаһның рәхмәте илә шул казыйлар шурасына тәкъдим ителде. Һәм инде казыйлар аларның арасыннан шулай күркәм итеп сайлап алдылар. Ошбу конкурста катнашканнар. Нинди таләпләрдән чыгып сайланылды әлеге эшләр? Таләпләргә килгән вакытта безнең инде конкурсыбыз инде 6 төрле юнәлеш белән бара. Бу мәсәлән иң яхшы мәчет, мәсәлән, балаларыбыз белән татар телендә эшләүче иң яхшы мәчет. Шулай ук инде балалардан соң килгән буын яшүсмерләребез бар. Яни алар белән эшләнгәндә эшләүче иң яхшы татар телле мәчет. Һәм шулай ук өлкәннәребез, олы яшьтәгеләребез, аларны да бер читкә куймыйча, алар инде телебезне әйбәт белсәләр дә, Аллаһның рәхмәте илә алар белән эшләүче иң яхшы татар телендәге мәчет. Һәм инде гаилә кыйммәтләре, гаиләләр белән эшләгән вакытта ана телебезне, татар телебезне кулланган иң яхшы мәчет. Һәм шулай ук инде социаль челтәрләрдә, интернетта булсын, газета, журналларда булсын, телевидениедә булсын, яни татар телебездә эшләүче иң яхшы мәчет, һәм соңгысы инде иң яхшы татар телендә эшләүче имам хатиб хәзрәтләребез. Шунда да юнәлешләр шактый икән, һәм бәйге нинди нәтиҗәләр күрсәтте? Инде нәтиҗәләр чыгарга өлгердегезме? Нәтиҗәләр Аллаһка шөкер бик чыкты. Яни алдан әйткәнемчә, Татарстаныбызның инде бөтен
шул казият төбәкләреннән инде конкурсантлар килде. Алар электрон формада, кагаз форматында тапшырылдылар жюригә. Һәм инде жюри утырып, инде казыйларыбыз утырып бергәләп, шулар арасыннан иң-иңләрен һәр менә шул туры килгән сайлап алдык. Чөнки инде ул алар һәрберсе килде бер юнәлеш белән, ягъни һәрбер казияттан юнәлеш белән килә инде. Мәсәлән, бу мәчет гаилә проектларын башкара бик әйбәт, бусы балалар белән бик эшле бик әйбәт, бусы өлкәннәр белән мәсәлән иң яхшы имам шулай килде. Һәм шул 9 төбәк арасыннан инде араларыннан сайлап алдык инде. Һәрбер номинациядә беренче, икенче, өченче урыннар. Һәм инде без әлбәттә Мәүлид бәйрәмебез 17 көнне шул хөрмәтле инде Марат Гатыф улы Әхмәтов катнашында бергәләп, инде мөфтиебез, хөрмәтле кунаклар каршында шул номинация бүләкләрен тапшырырга исәпләгән идек. Ләкин кызганыч бу чир таралуы пандемия сәбәпле инде ул нәрсә барып чыкмады. Әмма ләкин җиңүчеләребез билгеләнгән. Әйе. Равил хәзрәт, менә мәчетләрдә милли үзаң үстерүдә нинди чаралар оештырыла? Шул хакта да сөйләп китегезче. Әгәр дә без бу чараларга килсәк, алар искитмәле. Аларның нинди генә юк, нинди тирелегенә юк. Аллага шөкер, хәзрәтләребез, алар белән җилкә басып эшләүче мөгаллимнәр, мөгаллимәләр, абыстайларыбыз, гыйлем бирә торган инде хөрмәтле кардәшләребез, ягъни Аллага шөкер, замана белән бергә атлыйлар. Yani bütün türlü sıfatlı bulgan indi balalar bile eşlevde, yaşüsmürler, ülkenler bilen bulsun, sosyal çilterlerde bulsun, bütün aldığını indi çaralarını kullanalar. Şular bilen işliler. Yani eğer de karasan rayonlar arasında türlü, elden indi tigi başka da kilmegen iskitmeli çaralarını kullanalar. Şul terbiye çarasında. Yani bizim boğunabız, milletimiz tilini unutmasın deyip, gırıf adetlerini unutmasın deyip, bu turmuşumuzda bulsun deyip. Çünkü indi ol dinimiz İslam kebek şulay yok. Ana tilimiz, milli gırıf adetlerimiz de o bizning indi bizning yaşayışımız anam nikizi bulup tura. Равил хәзрәт, менә җәмәгатьчелекнең бер өлеше милләтне саклауга мәчетләрне җәлеп итәргә ярамый дигән фикердә. Менә сез әлеге фикергә ничек карыйсыз? Bu indi elbette hata, yalgış fikir. Элек-электән, борын-борыннан, инде Расулыбыз заманыннан бирле мәчетләр, алар иҗтимагый урында булып торган, халыкка тәрбия бирә торган, гыйлем бирә торган. Инде адәм баласының җаны шунда ял итә торган, рухы ял итә торган, үзенә дөрес мәгълүмат, юл ала торган урын. Әгәр дә без татар милләтебезгә карасак, ул элек-электән бит инде теге магометяннар дип әйткәннәр, татар дигән сүз чыккач, аларны мөселман дип күз аллаганнар. Мөселман. Инде мөселман ничек мәчетсез торсын? Кайда гына авыл кырса да, иң әвәлен мәчетен төзегән, мәчетен бастырып куйган, мәчете аша бөтен тормышы хаяты барган, намазы булсын, гыйбадәте булсын, җыелышы булсын, баласына исем кушу булсын, тәрбия дәрес алу булсын. Шуңа инде Аллаһның рәхмәте илә зур мөмкинлек җай, без бик шатланабыз, сөенәбез. Менә татар теле курслары уза Аллаһга шөкер йөзләгән артык мәчеттә. Ягъни анда бит хәтта безнең милләт халкына да килми, төрле милләт халкы килә, яшьләребез килә, кызыксына, өйрәнәләр, укыйлар, сүзләрне өйрәнә, ул телне белү. Бигрәк тә үзең яшәгән җайдагы халыкның телен белү, ул зур бүләк, зур нигъмәт, зур сөенеч, зур шатлык. Шуңа инде әлбәттә мәчетләребез һәр вакыт бу юлда, бу өлкәдә хезмәт итәрләр иншааллаһ. Җомгаларыбыз да белгәнебезчә бит инде безнең саф татар телендә уза. Җомга хутбәләре булсын, гаит хутбәләре булсын, Алла рәхмәт илә. Без инде әлбәттә беркемне тибәрмибез, беркемне сукмыйбыз, беркемне хурламыйбыз. Ләкин Аллаһның рәхмәте илә шул алымнарны кулланып, эшебезне, хезмәтебезне алып барабыз. Амин, шулай булсын, алга таба да шулай булсын. Равил хәзрәт, менә хәзерге вакытта илебез күләмендә халык санын алу бара. Милләттәшләребезгә сезнең нинди теләкләрегез, нинди әйтер сүзләрегез бар? Хөрмәтле милләттәшләребез, кардәшләребез, бу мөһим булган вакыйга. Мөһим булган вакыйга. Аллаһның рәхмәте илә Раббыбыз Аллаһ безне милләт буларак саклады. Ана телебез бар, гырыф гадәтләребез бар. Аллаһга шөкер, инде туган як бишегебез, Татарстаныбыз бар, Аллаһга шөкер.
Шуңа инде җир йөзендә кайда гына сибелеп яшәсәк тә, үзебезне татар милләтеп күрсәтергә тиешлебез. Чөнки бу безнең киләчәгебез. Безнең ныклы булган ошбу Россия мәмләкәтендә ныклы булган, хөрмәтле булган, инде әллә ничә гасыр дәвам иткән урыныбыз бар. Гыйльми хезмәтләребез бар. Улы булган шәхесләребез бар. Шуңа инде әлбәттә без моны югалтмаска тиешлебез. Горурланып, Аллага шөкер, татар горурлана, аңа татар дисәләр, ул горурлана гына бара. Күкрәге киерелә генә бара, Аллага шөкер. Шуңа горурланып, шул вакытта бу нигъмәткә шөкрана кылып, иман белән, тәүфыйк белән халкыбызны уңай яктан, күркәм яктан күрсәтеп яшәргә насип кылсын Раббыбыз Аллаһ. Амин, шулай булсын. Бик зур рәхмәт, матур теләкләрегез, шушы матур фикерләрегез өчен, Равил хәзрәт.